Сәлем достар, музыкаль коймак хит парадын башлыйбыз. Экраннарда мин, Лилия Хайруллина. Җырчылар арасында тәхәллүс белән йөрүчеләр бар. Булар турында алдагы мизгелләрдә сөйләшербез. Шулай ук аларның кушаматлары бармы, юкмы икәнен дә белербез. Безнең белән калыгыз. Музыкаль коймак хит парадында премьера каршы алабыз. Ну, Бурамил, гүлсін қақалайынды ол. Ғымыр бойы шылай болды ішінді ол. Ойдасың ойынды ол. Егітлі, әйдәңіз біздің екен жырны жар, ә? Ойды. Ғымырлар үтә, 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 ай-ай, бәші, күтә, шулай яшілігімді келе қаласы. Ялкынлы мәхәббәт хисләре, шатлыклы иртәләр кичләре, яшьлекнең тылсымлы язлары, йокысыз аттырган таңнары. Сезгә тагын бер шәп яңалык бар. Музыкаль коймак хит парадына тагын бер резидент өстәлә. Кем икәнен хәзер белербез. Игътибар экраннарга. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән, агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату дәва юк аңардан. Син яракта, син кулың, сүз каршы
karşı yardan. Yaratamam yok, yaratamam yok, yaratamam yok yanadan. Gölgedesine, gölgedesine, seyu karşı yarlardan. Biz birge tuge, biz yatlar buge, oralarda taman gına. İki arada tik iki yargına. Terezege jil kara, eller son yeli. Birge utken mizgiller, yuqanıda almayım. Biz bakıcıydık, sular bulup baktık. İki yarda yalğız, iki uşak dirlep yandı. Yaratamam yok, yaratamam yok, yaratamam yok yanada. Gölgedesine, gölgedesine, suyu karşı yarlarda. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gına. İki arada dik iki yargına. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gına. İki arada dik iki yargına. Әміне жүрші Алсу Валиулинаны кішкене шағында түгерек езлі, қысық көзлі болғанға Алсушка, Пампушка деп ерткенлер. Қазір ішінде оны Алсуша һәм ППшницы диләр икән. Чөнки ул дөрес туклана, баллы һәм камыр ризыклар ашамый. Әле күптән түгел Алсуның сольный концертында дус кызлары аңа зур бер кәрҗиндә яшелчәләр тутырып алып килгәннәр. Бик кызык концерт булган. Хәзер сезне Алсуның үзенә тапшырабыз. Синең куллар мине сөя-сөя, бишекләргә салган кулларың, соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры калган соңгы телемнәрен миңа
Erkeleşin Кушаматларым юк, якыннарым исем белән эндәшәләр ди яшь җырчы Марсель Закиров. Шулай да кай вакыт кайбер кешеләр Марселька дип тә куялар икән аңа. Ә без Яңа йолдыз проекты финалистын тулы исеме белән игълан итик. Сезнең экраннарда Марсель Закиров. Кояш минем күңелемә, күзеңә карап туймыйм. Тик йөрәгемдәге сөюне, нишек әйтергә уйлыйм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Мәхәббәт сөю билгесе, роза чәчәге белән. Иң кызылын аларның җыя, синең яныңа киләм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Мин яратамын җаным диеп, чәчкәләр сузам сиңа. Ал йөрәгемне бүләк итәм, син генә кирәк миңа. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алтынчы урын иясе Айгөл Бәриева. Җырчы башкаларга исем белән эндәшергә ярата икән. Үзенең дә кушаматлары юк. Айгөл исеме чын лидер дигәнне аңлата. Бу исемне йөртүчеләр һәр вакыт үсештә була. Ә хәзер хит-парадта Айгөл Бәриеваның чираттагы клибын карап үтик. Күңелендәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кешең.
kışağından yaşarışın kış tusun yaşarışın dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın yaşav yemi dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın şarapsızdan boş yiyeler tamam ordım degende tik bir sözü bilen qobar qanat qoysun iğnerge ko'nglingdagi ağır taşını yalnız ko'tarmas üçün bulsun iken yana şende o yürekli kışı yaşar için dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın yaşav yemi dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın yaşarışın dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın yaşav yemi dava bitul bar mehabbet kışı ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın ömrün buya bulsun iken sen deyip yaşar kışın Син каверлар жырлыйсың. Синнен де матуррак жырлаучы юк. Күптән TMTV премиясына элегергә хыялланасың. Кызыл килемнән йолдызлар белән бергә узасың килә. Димәк, TMTV телеканалы оештырган «Минем соло» дип аталган кавер бәйгедә катнаш. Яраткан җырыңа кавер ясап видеога төшер. Социаль челтәреңә TMTV премиясе 2023 хэштегы белән урнаштыр. Үзеңне TMTV каналы экранында күр һәм премияга билетлар от. Бәйге турында тулырак tmtv.tatar сайтында. Сиңа уңышлар теләп калабыз һәм музыкаль каймак хит парадын дәвам итәбез. Киләсе резидент сезнең экранда. Tımlar idim
Дуслар, biz sizni 27 may TMTV premiyasini topshiruv tantanasına chaqiramiz. TMTV televizion premiyasine 8 yıl. Şiklerini bilmevşi muzika beyremi. 2015 yılda boshlangan әлеге tantanani bugün Tatar muzikasına g'oshiq tomoshachi to'g'ri translyatsiya osha yer yuzining turli pishmoqlaridan kuzatib, yoratib, kutib ola. Qizil kilam, zavqli nomerlar, ekstravagant obrazlar, populyar hitlar, yaratgan artistlar, bir necha soatlik moviqtirg'ich muzikal shouni siz de o'z ko'zlaringiz bilan ko'ra olasiz. Qozonning o'zagida piramidada uchrashirmiz. Hozir hit paradni davom etib, sizni Gulussa ham Zakir Shohbonga topshiramiz. Yarat meni yaratgina Kunlashib qo'rasin bar dunyo Yasha meni nazlabgina Toshisinlar hislar sen tiyma Yarat meni Ko'ngillarda gul yoz bo'lsin Yarat meni Jonlarga sevib qilsin Yashim sening seyu bilan Sening seyu menga davo Sening bilangina jonim sening bilan Otling baxtini topa Men seni yozlardan izlab topdim Men seni o'zimga qaratdim Men seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat meni yarattına Günleşip qarasın var dünya Yaşa meni lazlab qila Taşısınlar hisler sen tiyma Yarat meni Ko'ngillarda gul yoz bo'lsin Yarat meni Jonlarga gul sevib qilsin Senigina suyamin Sening ishingina yonib kiyamin Sening ishingina kiyamin Senigina suyamin Sening ishingina yonib kiyamin Sening ishingina kiyamin Men seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat meni yaratgina Kunlashib qo'rasin bar dunyo Yasha meni nazlabgina Toshisinlar hislar sen tiyma Yarat meni Ko'ngillarda gul yoz bo'lsin Yarat meni Jonlarga gul sevib qilsin Birga qo'zib lay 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 Alдағы резидентlarımızның қошаматлары бар. Liliya Hamitova'ga сирәк кенә Лилек, Лилечка дип эндәшәләр икән. Мәктәптә укыган вакытта Лилипут дип тә әйтәләр иде. Тик хәзер алай әйтә алмыйлар дип көлә җырчы. Ә менә Руслан Трапезниковның исә хәзерге кушаматы Рус. Дуслары аңа шулай дәшәргә күнеккән. Димәк, хәзер Лилия Хамитова белән Руслан Трапезниковның дуэтын тыңлар мизгелләр җитте. Сүзне аларга тапшырабыз. Doce
Бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Бу җырчыны балачакта әтисе карабыдай ярмасы дип йөртә торган булган. Чөнки 1985 елларда карабыдай уңышы бик яхшы һәм җырчының тәнтесе дә караңгырак була икән. Сүз Аида турында бара. Дөресрәге Эльвира Фазлыева турында. Эльвира сәхнәдә Аида тәхәллүсе белән чыгыш ясый. Аны беләләр, яратып, көтеп алалар. Хәзер аның TMTV Production командасы белән төшергән клибын сезнең өчен куеп җибәрәбез. Карыйбыз. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул
социаль шелтәрләргә язылыгыз дуслар. Яңа чыккан тапшыруларны, яңалыкларны tmtv.tatar сайтында һәм TMTV'нең YouTube каналында карап бара аласыз. Абсолют җиңүчене билгеләгәнче, башта барлык катнашучыларны искә алып чыгыйк. Гомерләр үтә, үтә, ай, бәхет көтә, шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы. Яраталмам юк яңадан, гөлгә сине, сөю каршы ярларда. Соңгы дилемне миңа биреп, үзе коры калган куллары. Сутандан сөйем дип, сайрый кошлар яратам дип, күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Яшәр өчен дәвам итү, барына мәхәббәт көче, гомрең буе булсын икән. Син дип яшәр кеше. Аңлар идем чагын тавышларын, кичке җылы җилләр искәнен. Yarat minni, Күңелләрдә гел яз бассын. Yarat minni, Җаннарга гел сөю тулсын. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле, аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмый ул хисләр исемдә. Ә менә Ришат Фазлый Әхмәтовның кушаматы «Купрый». Бу кушамат аның бабасыннан ук тагылып килә икән. Күпертеп сөйләшкәнгә бабасына шулай эндәшкәннәр. Җырчы тормыш иптәшенә дә матур итеп тәтишка дип әйтә. Хәер, моның турында белмәгән кеше аздыр. Ришатны хәзер котласак та була, чөнки ул бу атна лидер позициясенә ия булды. Котлыйбыз һәм клибын карыйбыз. Брат, кайгыда да шатлыкта да гел бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рахмат сезгә, җегетләр, рахмат. Бик зур рахмат. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәз. Ура! Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сүткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенүләр, сагышлар, югалтулар, табышлар. Һәр кемгә дә аерым-аерым бирелә шул язмышлар. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры
tur qara ko'zini o'kinma o'z-o'zingga kishilarning so'zini har vaqtda dirsin aytib tur qara ko'zini Zorlanma bilganlarga, qarama kulganlarga, ishonma mangiga deyib, va'dalar berganlarga, o'kinma o'z-o'zingga, kishilarning so'zini har vaqtda dirsin. Rishad. Narsaga kerakmi sen bunga kelish? O'z-o'zingga, kishilarning so'zini har vaqtda dirsin aytib tur qara ko'zini har vaqtda dirsin aytib tur qara ko'zini Шулай итеп атнаның 10 иң яхшы җырчыларын һәм җырларын барладык. Аларны хит парадның баскычларына урнаштырдык. Сез музыкаль каймак тапшыруын карадыгыз. Телеэкраннарда мин, Лилия Хайруллина булдым. Елмаеп, көлеп яшәгез. Пока-пока.